билләхи, Зәки үземнеке булса, тугыз җиреннән суяр идем шуны. Кыңгырау таккан идеме соң? Бармак такмаган бугай аны. Куян булып куянны кыңгыраусыз чыгарып җибәрәләрмени инде? Әй! Куян бит ул, койма аркылы сикерде дә качты. Бозау дисәң дә бозау. Сазга батса кара аны. Үзең җавап бирерсең. Эзләшергә кешеләр бир. Син көтүче, үзең эзлә. Син югалткансың. Тыңлыйм, иптәш мөдир. Солдат кына булсам да, күрсәтермен әле мин сезгә. Кайсының инде тагын жумаган, төбенә балчык ябышкан. Мария! Мария! Тыңлыйм, иптәш мөдир. Яп тәрәзәне чебен кертәсең. Аңлашылды. Мәрьям дим, Мәрьям. Чебен кертәсең, яп тәрәзәне. Синең белән шаярмыйлар монда. Мәрьям. Батсаң үзең төзәтерсең, понимаешь. Сән монда синең белән шаярып ятмыйлар. Мин кыз, син егет, нигә шаярмаска? Кыз белән егет култыклашып йөргәндә генә ул. Монда эш фронтында. Син солдат кына, мин командир дип тә җибәр инде. Командир түгел, мин мөдир. Беләбез инде. Барыгыз өчен дә бит мин җавап бирәм. Бидоннар жуылмаган. Бу кемнеке? Минеке. Ә ник жумадың? Син әйткәнне көткән идем. Юк. Кеше күрсә оятым миңа ич, җаным. Ояты сиңа булса, мине фирмадан ук үперергә мортлар. Минем өчен борчылам икән дигән идем. Юк икән. Кыр үрдәкләре кайсы күлгә барып төшәрләр икән? Бидоннарыңны кара, үрдәкләр караганчы. Алар янында күбәләк уйный. Ничек матур. Күбәләкләр эштән соң гына. Кичә гыйбрәтле кино иде. Сиддик та чыккан иде. Сиддик син арттан калмас инде ул. Уңган егет. Нурый, карале. Солдатка киткәнче син дә әйбәт идең лә. Зәңгәр күкне, хәтта андагы якты йолдызларны да күрә идең бит. Хәзер ичмасам шушы мескен чәчәкләргә дә исең китми. Йолдызлар санарга минем вакытым юк. Мин эш кешесе. Ярар инде, комачауламыйм, эшләгез. Үпкәләсәң дә, армиягә киткәндә биргән вәгъдәңне онытма. Көтәрмен дидем, көттем. Башка вәгъдәм юк. Ә бидоннар өтинеке. Өтинеке, өти, балак. Ялгыз булсаң, дигәнен дә идем. Артыңнан шул кашыгын күтәреп йөрүче карт әтиең тора. Әти, бала! Катырак кычкыра әле, миңа да шул Гөлүзә кирәк иде. Ха, Финдар абый, минем кычкыра-кычкыра тамагым карлыгып бетте инде. Син кычкыра әле бераз. Иләк белән су ташырга куш ташыйм, әмма дә ләкин аның исемен телгә аласым юк. Финдар абый, бу муеныңа нәрсә булды? Йокыга китеп бара идем. Хатын муеннан нитте дә алды. Әле ярый ишекне ябып, теге яктан терәтеп качып өлгерә алды. Да. Ни өчен соң инде, Финдар абый, ни өчен? Шул хәерсез Гөлүзә аркасында инде авылга кайтканда бөтен авылга Миндар абыйны хатыннан аерам дип йөргән. Йә, шул хәерсезен дәш инде. Комбикорм алып килгән идем. Башка хатын-кызлар үзләренекен бушаттылар, аныкы калды. Соң, эшең ашыгыч булса, бар үзең бушат. Аныкын бушаткачтын тагын хатын муеннан эләктереп алса, бәлки минем син аныкын үзең бушатасыңмы, ә? Минме? Минме ди? Булсаң ни, синең бит хатының юк. Хатының. Ана бар, Мәрьямгә әйт. Мәрьямгә әйтсәң бушатыр инде ул, әйе. Сыеры югалган, бидоны юылмаган. Кая йөри бу балака? Аты кирәк, бар, фурарны бушатыгыз, җылтик булыгыз. Ә, бушатабыз, әйдә, Син бушатабыз. кушкач, утына да керәбез инде, жаным. Куян кыңгыравы. Менә бит син такмаган инде, такканнар бит. Такмаган инде. Менә такмаган кыңгырау шулай шыңгылдым инде. Каратты. Сыерны ничек эзлиләр аны? Бөтен кеше улап уза иде шушы чәчәкләрне тәки имгәтте бит. Чәчәкләрне кемгә өзәсең? Яңа танкеткаларыңны котлап. Мә. Күлмәгеңне дә макта инде. Узган ел алган диген. Барысын да күреп торасың тагы үзең. Әйе, күзеңдә ничә керфек бар икәнен дә беләм. Ничә соң? 164. Әй, тәк кенә әйтәсең дә. Ышанмасаң, әйдә санап күрсәтәм. Юк инде. Әйдә әле башта синекен саныйм. Рәхим ит. Берәү, икәү, өчәү. Әй, кирәкми лә. Күзгә күз карарга туры килә икән. Куркак. Хыялыңда яткан кыз түгел инде. Куянны тапмадыңмыни? Куянны табарга монда вагонда егет көтеп утыручы кыз түли ул. Көтәргә егетне нигә көтмәскә? Кыздыра. Нәрсә, сиңа кыздыра дип костюмың белән күләгә ясап торыйм, что ли? Сөт кимемәсен дип әйтүем. Сөт кимемәсе булса, күләгәләргә көт көтүеңне. Киңәшең өчен рәхмәт. Барлык сыерларны тал ышыгына куып кертәм дә, койрыкларыннан борып тик утырам шунда. Сыерларыңны нигә өченче төбәктә көтмисең? Соң хәзер барлык төбәкләрне бер айда таптатып, соңыннан 8 килога төшикме? Ярар. Йөрер җирең булмагач бит, нишләтәсең инде? 20 гектар чирәм җирне сукалатып, үлән чәчтермәсләр иде. Киңәшең өчен рәхмәт. Кайда булыр икән бу куян? Кайда булыр икән бу балак? Мәрьям, Мәрьям, чык әле. Әйе, Мәрьям, иптәш мөдир. бүген артистлар театр була. Билетны да үзем алырмын. Балакның бидонын гына жу инде. Билетны кыстырмасаң, үзең эзләшмәс дисең инде, ә? Ярар. Кем килә? Газета хәбәрчеседер әле. Сәнсез. Нәрсә? Дус кеше. Ял итәбезме? Урыныгыз матур икән. Матур булмаша. Үзем сайладым. Утарларыгыз баганалары кыяя башлаган. Көзгә бетон багаларды утыртабыз Алла бирса. Әйбәт булыр. Бетоннар гына Әшәке булса, сразу жудыртам. Монда күрсәткечләр Исмәгыйлова Мәрьям 16 кило. Ул фермабызның аягы. Гөлүзә дигәнегез генә 8 кило. Яшь эшчеме әллә? Булып сагын яшь эшче. Тот та бүген кияүгә бир. Өти балакны. Кемне дидегез? Һәм бездә үзенең балагын да жуа белмәгән кызларны өти балак дип йөртәләр, дус кеше. Сез сыерларны аерым рацион белән туендырасызмы? Син чөтте бөтенесен төпченәсең, егетем. Кем буласың соң әле син? Танышыйк. Исемем Мәрван. Фамилиям Вафин. Безнең колхозга зоотехник булып килдем. Зоотехник. Алайса таныш булыйк. Мин Нурый Кашапов, шушы фирманың мөдире. Яхшы. Бу юылмаган бидоннар кемнеке? Шул этинеке инде. Утарыгызның бер бүлмәсе чистартылмаган. Анысы да балакныкы. Сезнең көтүегез кай яктарак йөри? Ана тегендә уйсулыкта, су буенда. Нәрсә, ат белән барабызмы? Юк, тәпиләп кенә үз эшегезне карагыз. Генералларча сөйләшә. Куркак солдатка генерал да ефрейтор булып күренә. Совет армиясендә куркак солдатлар юк, яптыры. Бар, йолт кына Гөлүзә утарын чистарт. Аның өчен мин эшләргә тиешме? Ярар, утарын үзем чистартам. Бидонын җу. Әнә, килә. Исәнмесез, мамзы? Который последняя строчка. Исәнмесез, сэр. Шушы тиклем кайларда яттыгыз инде? Ятмадым. Су буенда бер егет белән утырдым. Килде ди синең яныңа егет. Чакырсам, үзең дә килерсең әле. Синең яныңа килгәнче биш балалы хатын янына бару хәерлерәк. Бирсен Ходай, биш балалы хатын кайда? Бидоның жуылмаган. Укалары коелган мәллә? Эшләре чисталармы? Чында жу. Тышына сөт салынмыйлар. Ай, Утарың керәлмәгән. Чүәгемнең башы тишелгән икән. Бармакларым күренеп тора. Мин сине монда бармак калыр өчен чакырдым, что ли? Карама! Куяның югалган. Эзлә. Югалса ни? Эзлә. Рәхәт булса, үзең эзлә. Әйткән иде комсомол секретаре, эш белән килер ул, ди. Килә монда. Чагым, иртәгә куам мин сине фирмадан. Күсәгеңне бүгеннән үк әзерләп куй. Яңа зоотехник килде. Ничек эшләгәнеңне белсә, Белсә ни? ул егет кеше. Булса ни? Ай! Бар, утарыңны чистарт булмаса инде. Акырмасына! Өтей, бала! Кушаматым исемемнән матуррак. Башкалар белән Яшендә сукмый бит ич ватан дөнья. Нинди уйларга баттың тагы? Җиң төбем сүтелгән икән. Сүтелгән икән соң, шул. Соң яма. Чыгып калмаса. Бидоннары. Әйттеләр юмыйм. Әйдә, үзең булышам алайса. Үзең юып мине оялтырга телисең янәсе. Нишләп үзең эшләмисең алайса? Ә ни өчен эшләмисең? Әйтик, акча булыр. Акча нигә кирәк? Соң нигә кирәк дип кием алырсың? Кием нигә кирәк? Менә инде кызыгып, егетләр каратырсың. Уф, Алла! Ул егетләр тагы нигә кирәк? Тормышка чыгарсың. Ана булырсың. Картаерсың, үләрсең, күмәрләр. Тормыш дигән кәмитнең шуннан гына торганын белсәм, тук азапламаган булыр идем. Дөньяның ямен күрмим. Кулларым да шуңа эшкә бармыйдыр инде. Ник тудым икән мин? Ә? Ой, Алла! Кеше бәхетле булыр өчен туа, ә менә моның өчен эшләргә кирәк. Монда шул. Нигә кыңгыравыңны тапмадым? Үземә кирәк. Агач ботагына бәйләп куям да. Җил искән саен ул диндан, диндан. Йоклап китүләре рәхәт тә соң. Бүген кем алды икән дисәм, бир әле. Куяның сазга баткан. Больница сөйләде шул. Үлгән ул. Котылганмын икән, урыны оҗмахта булсын. Оҗмахта түгел, сазда. Ул имгәккә сазы да әрәм. Беребезгә дә ошамагансың син, Гөлүзә. Ошамам да. Синең сыман урта мәктәп бетерсә монда, чыбыркы шартлатып йөрер идеммени? Дивана. Тагын шул сүзеңне бүтән әйтмә дип күпме әйттем мин сиңа. Нинди сүзне? Э, дивана дипме? Рәтләп кенә сөйләшик әле, Гөлүзә. Әйдә. Яраткан кызың да үзең кебек дивана булыр микән синең? Тагын шул сүзең. Менә сыер муенына шулай тагалар кыңгырауны. Әстәгъфирулла. Нишләп кыңгырау кидең? Топтылар. Ферманы ташлап качмасын дигәннәрдер инде. Әни, шешәлә. Әнә кияү буласы кеше чишсен. Минем андый кешем юк. Ә Миндар абыең ирем белән чуала дип бөтен авылга сөйләп бетерде бит инде. Син нәрсә, фермага семья бозу өчен килдеңмени? Мин савам. Әй, җаным, савам дип әйтерлек кенә савасың да инде. Сыер дип биргәне кәҗә генә булгач. Халатын да ямамаган кызга мин сыерын түгел кәҗәсен дә бирмәс идем. Ник юньле башлы эшләмисең сине? Кызыгы юк. Мин сиңа бер күлмәк тә алып бирмәдемме? Бирмәсәң ни? Әгәр болай эшләмәсәң, мин сиңа баш яулыгы да алып бирмим. Бирмәсәң ни? Бел бала, әгәр сине моннан да кусалар, мин сине мәҗбүри эшләттерә торган җиргә озаттырам. Озаттырсаң ни? Балакаем, яки сизмәсең дип, 16 яшеңә кадәр шушы чәчләреңне дә үзем тарап үрдем. Кул яулыгыңны да мин юдым. Ә хәзер сиңа 17. Тормыш дәрьясын үзең кич. Я якты ярга йөзеп чык та рәхәт гомер кич. Я шушында бат, бет. Мин сөйләгәндә уйнап утырма инде ичмасам. Эй! Кая ашыгасың? Ярамый. Эй, Нурины зәбри йөрим дә. Ул сазга йөгерде. Сиңа менә. Атым нидә, атым нидә? Син Гөлүзә тегендәрәк утыр әле. Атым миннән силос исен әйтә. Таныш ис. Син ничә Камали абыйның мич чыгара торган чалбарын кидең? Мине кем дип белдең соң әле Камали чалбарын киергә? Үземнеке? Бу балтаңны да күлмәк япаңда кайрадыңмы? Ай-ай, ни дәйин сине, ай-ай. Ай пандалаңны. Шундый ипле хатыннымы? Бары бергә яшәтмим. Ни өчен? Минем гайбәтем белән урам тутырып йөргән өчен. Минем хатын андый гайбәт сөйли торганнардан түгел. Авызыңны үлчәп кенә ачамы? Ай-ай, шуны әйтеп сөйләргә. Акча. Кичә шул кесәсеннән папирос чыкты. Миндары акча алган көнне кандаласы килми калмас. Мин әйткән, сыерларны бүгеннән башлап көтүгә кумаска. Җирдән ятып та ашый алмыйлар. Нәрсә, чабып туйдырыргамыни? Әйе. Булмас эш белән баш катырмыйк. Ана, бик күп белсәң, Саву аппараты тик ята, шуны көйләп күрсәт. Ансын да көйләрбез, нәселле сыерлар да алып кайтырбыз. Кайт, кайт, мин каршы түгел. Шушындый көтүлекләр белән районда 14 нче урында ятасыз. Әйдә, иптәш Кашапов, бүгеннән беренче урынга күтәрелик. Куянны таптыңмы? Тапмадым, иптәш мөдир. Куяныңны эзләдеңме? Мин аны эзләмәдем дә. Ай. Зоотехник дигән бәндәгез шушымыни? Ферманы җан фәрманга артка сөйрәүче шушы балакны шулай инде ул. Дөрес. Стена газетасына да нәкъ шулай дип язганнар. Һә, шулай язганнар. Гөлүзә, куянны эзләш әле миңа. Миңа нәрсәгә ул? Югалса батса, Нури белән икегез түлисез. Сүзләгез. Ирең булсам, кара янмаган җирен калдырмас идем мин сине. Әйә китте, эшләр бирә. Танышыйк. Сәлам, Мәрван. Минеке әти бала. Мондый исем булмый. Булмаска. Безнең авыл кушаматлар бакчасы. Сиңа да берне табыйммы? Тырышып карагыз. Андый эшкә тырышлык кирәкмени? Тәти. Ни өчен тәти? Күлмәгеңдә тәти, чалбарыңда тәти. Сез тәти яратмыйсызмыни? Дөньясын утка очырыр идем, берегезне бер күрәсем килә. Сез ничек яшисез? Яшәмим мин. Аптыраганнан тик йөрим шунда. Ә шулай да дөнья матур, Гөлүзә. Сыер, тирес, шулмы матур дөнья? Дөнья кешеләре белән матур, сеңле. Кешеләр? Бар соң кешеләр. Һәр узганга бакырып калган Нурый кешеме? Урта мәктәптә тәмамлап, чыбыркы шартлатып йөргән Сиддик кешеме? Төннәрендә сыерлары белән саташкан Мәрьям апа кешеме? Юк кешеләр юк бу дөньяда. Сез дә кеше түгелме? Мин дә кеше түгел, син дә кеше генә түгел. Эш хайваннары гына без. Кешеләр без, Гөлүзә. Менә бу толымнарыгызны матур итеп үреп, көзгә карасагыз, шунда ук кеше чибәр икәнегезне күрерсез. Чибәр. Килеп җитмәс борын кызлар алдында койрык бутый башладың. Шома булырга ашыгасың. Сезнең сөлгегез юылмаган түгелме соң? Юган. Юылмаган. Материал шундый аның. Эш урыныгызны миңа күрсәтегез әле. Эш пошырып йөрмә, сыер сүзе. Сөзсә дә, сөзмәсә дә барам. Тик торуга чыдамасаң, ал әнә ул бидонны. Тупас сөйләшмәгез. Моны да тупас дисең инде. Без ызгышканны тыңлап торсаң инде. Ир-атлар колакларын томалап читкә чабалар. Ул тәгәүдәң белән бер генә бидон аласыңмыни? Беренче, Үзең дә ал. беренче тапкыр берсе җитеп торыр. Минем кебек тискәрегә тегелгән нәрсә икән. Так. Терлекчеләрнең аяклары ничек чыдый торгандыр. Айгамы киләм, анда да мазур чыга бит, ә. Э, карчыгым килгән икән. Аягымны у әле, бармаклар. Болай киләсеңне белгән булсам, ат белән менчеп алган булыр идем. Коты басма инде авырттырасың бит. Юк инде авырттырмый. Соң да авыр инде. Яра, булды. Бармакларың бармак төсле. Йә, китереп тә куя, китереп тә куя. Кигер. Алла. Бусы сиңа. Белсәң, сиңа була, белмәсәң, алып китәм. Тәк. Кыздырган бәрәңге. Юк. Китмәле бәрәңге. Ярып пешергән бәрәңге. Юк инде, кәтли. Столовыйдан иттем әле. Шуннан инде. Ә менә монысы. Ә-тә-тә-тә-тә-тә. Менә монда беразын гына нитәм дә, калганын кайткач эчеп бетерәм. Юк инде, эчеп бетер. Елына бер тапкыр иренә аракы да салып бирми дип шәйләмәсеннәр. Ярар алай булса. Ә, акча алдыңмы? Алдым, карчык. Исәпкә булганча бир әле. 60 сум алдым. 20 тәңкәсен үземә калдырам. Ә 40 тәңкәсен генә. Соң миңа бит мамык шәлгә 100 сум кирәк. Ниңа 20 сум гына? Нишлисең аның кадәр акча белән? Менә барсы да көлә. Шалбарың җыртык диләр, күлмәгең каткан диләр, көләләр миннән. Кайсысы көлә инде аны? Гөлүзәсенә хәтле көлә хәтта. Гөлүзәсенә хәтле көлә. Менә кем өчен тырышасың икән. Акчаны бир дидемме мин сиңа? Акча кирәк булса, үзең эшлиләр аны. Ник кысыласың ир белән хатын арасында? Сыталырсың! Мин эшләп яшим. Ә менә син чыннан да кысылып яшисең. Тиенен дә бирмәм инде. Болай нитмә инде. Эшләмәне сиңа рот. Култыгыңны бирәсең әле. Малай, төкер кандалаңны чирек литрына. Кичкә үзем яртыны алам. Туктале, ни бит әле бу, ни? Сине Нурый чакырды әйдә. Кара, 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 әйткән саен оямсыз ана бит, ә? Култыгыңны да алам, үзем дә алам. Шулай бит, җаным. Тукта кит инде болай димә бит инде. Өйләнми бит ул сиңа, өйләнми. Нишләп өйләнмәсен? Син мине яратасың, мин сине яратам, җаным. Алдагы сага туебыз. Сине дүрт ирдән калган хатын алганчы, мине нигә алмасын дип. Димәк, карарлык җирең булган, синең гарылдактан нәрсә чыккан соң монда? Нурый чакырды. Әйдә әле. Акчаны бир дидемме мин сиңа? Чибәр чәчләр! Туктагыз! Туктагыз! Ай, яралы бит инде! Карагыз! Нишләп боларны? Туктагыз! Кара боларны! Күзем чыкмаган бе? Ана дип күрәсеңме? Күрәм. Димәк чыкмаган. Нәрсә кыландыгыз? Нәрсә аркада эшемне калдырып килде? Нәрсә соң үзе? Уйнашчы дип минем исемем белән авыл тутырып йөри. Андый сүзе булса, андый сүзе булса, башта миңа әйтерләр. Мин конторга әйтермен. Конторга конторга әйтсәм булыр иде. Контора председательгә, председатель Салимга. Иде, иде. Кандаланың канының эчкәнен бүген генә белдемени? Нигә авызыңа казмай кабып йөрдең? Бәреп үтәмән Хәер, миңа нәрсә әйтсә дә ярый шул. Үзегезгә генә кагылмасыннар. Нигә утырасың? Чыраеңны карарлык җирен калдырмаган кабахәт. Алаксы сиңа төшне үлгән дип пешә кал. Шәфә хатыннан. Әҗәлсез үләсең килмәсә кайтасыңмы? Балталар минем барып син. Борынгылар әйтмешли, Алла ыры. Ыру түгел, муеныңнан барып сәләтеп тиеннән яшәсен. Кемнәрдә генә кунырмын икән инде болай булгач. Безгә кайтырбыз, Миндар абый. Аның бит әле хатыны куып чыгарган дигән гәрдә бар. Үзем качып чыктым диярсе. Авыл сабыйсына дәшеп тагын, ник хатыныңны куып чыгарды, хатыныңны ташлап чыгып киттең дип тагын сүксәләр. Сүкмәсләр, киләрбез. Киләвен киләрсе, ә Сәкинә бит ул ялгыз йортта, ялгыз башы, йоклый алмаса, курыкса нишләр? Сугышны кем беренче башлады инде? Шул Гөлүзә инде тагын кем булсын? Минем фирмада сугыш чыгарып, дәрәҗәне төшерде. Семья бозды. Ферма советының дүрт члены монда. Бүген үк куабыз. Кем дә кем Гөлүзәне фермадан куырга ди, шулар кул күтәрә. Башкалар да куды, без дә кусак, кая барыр ул бала? Башта шунысын уйла. Ферма советына Гөлүзәне карарбыз, ярдәм итербез дип сүз биргән идең. Шулмы синең сүзеңдә торуы? Миндар абый, син нәрсә әйтерсең? Нәрсә әйтер дип, ни инде дим, ни? Ну, нәрсә ни инде? Син әйт инде. Кусаң да ни, кусамасаң да ни, үзең кара инде, ярар. Дә, нәрсә әйтерсең? Нәрсә әйтерсең? Нәрсә дим? Кешеләрне жәлләргә кирәк. Балак шикеллесендәме? Анардан яманракларын да яратыйк. Яратыйк. Балакның кашлары да кара инде аның. Башы да кара, буе да зифа. Әллә өйләнеп тә җибәрәсеңме? Анарга сез өйләнерсез. Мин? Ә нигә син түгел? Мин өйләнгән кеше. Өйләнгән? Һә, үзең бит. Яратам дисең. Мин кешеләрне яратыйк ди. Өйләнгән ирләргә балалы бала шикеллеләр дә бара дип уйлыйсың, әйтәсең инде алайса. Дөрес уйлыйсыз. Ярар. Канәгатьләндерәм үтенечеңне. Ләкин моннан соң үзе өчен дә, сауган сөте өчен дә син җавап бирәсең. Нигә миңа без белән төшкәндәй текәлдең? Бүген сезнең белән спектакльгә чыгам. Кит ана. Китмим, сезнең белән чыгам. Башка егеткә вәгъдә куйган идем шул. Сезнең егетегез юк. Синең генә ул кызың юк. Бар. Ул сез. Син миңа ышанмыйсың. Кой җирем. Колакларың менә болай иттереп тора. Сезнең дә күзегез пыяла ватылыр кебек зәңгәр. Күк йөзе кебек зәңгәр диген. Үзегезне матур димәкче буласызмы әллә? Нигә? Мин синең ише генә түгел инде. Миннән артык җирегез юк. Бер сүз белән әйткәндә, пар килгәннәр. Пар килгәннәр. Кызык кеше син. Яра. Спектакльгә ияреп миңа чыгарсың. Тик кара, клубта башка кызларга күз уйнатсаң, холкым начар. Кулыма нәрсә туры килә, шуны бермен. Ә үзегез яктылык карана башласагыз? Озак уйлап торма. Толымымнан урап тот та, ике күзеңнән ут очыр. Көрәштән булмасын. Спектакльгә ниндирәк киемнәр киеп чыгасыз икән? Синең ишеләргә шушысы да бик таман. Чынлыкта да бер әкәмәт ясыйлар Гөлүзә. Мин дә фатир хуҗасының кара көчен чишендерәм дә чыгам. Ниндирәк күлмәгемне киим икән соң? Ефәгенме, йонынмы, нейлонынмы, капронынмы? Крепдешинын. Крепдешинның ни төслесен? Буйлысынмы, шакмаклысынмы, яфраклысынмы, чәчәклесенме, борчаклысынмы? Борчаклысын. Ә аякка? Ансы үзегезгә карагыз инде. Ак оекбаш белән биек үкчәле туфли. Сез кием сайларга оста икәнсез. Алтынчы класста беренче театр дигән пьеса укыган идем. Шуннан өйрәнеп калдым. Үзең дә галстук тагырга онытма. Кызлар белән чыгасың бит. Кичке җиде. Җидедә. Гомерең буе егет карамас дип мыскыллыйлар иде. Үзләре маңгайларына менсен әле. Үч итеп авыл егетләренә сәлам дә бирмим бүген. Мәрьям апа, кара әле. Ошап төшкән күлмәгеңне бир әле. Биек үкчәле туфлиң белән ак оекбашыңны бир. Ул күлмәкне үзем киермен дигән идем дә, сиңа теге чия төслесен биримме? Мәрьям апакаем, зинһар борчаклысын. Теге тәти белән таныштым ди. Кит әле, булмасма. Чәчрәпләр киттең менә. Бүген барсам, бүген үк ала. Исәбең чыгарганысы. Берәр атна сынап карыйм әле үзем. Ошаса чыгармын, ошамаса юк диген инде. Аның кебек егет сезгә туры килсә, берегез дә ошаса дип тормас иде әле. Мәрьям апа, бир инде. Эшемне калдырасың аптыратма. Бирмим Гөлүзә. Мәрванны мин эләктердем. Шуңа эшең ут яна. Күлмәгеңне дә шул ачудан бирмисең. Ай Алла, акылыннан язган. Аңа дип алган булдым. Ул туфлиләрне кара инде. Үзләре биеп тора бит, эчләрендә җаннары гына юк. Артыңнан кудылар мәллә? Эй, үзем кумаса, үзем теләмәсә, арттан гына куа торган, чаба торган кешемени мин. Ашарга әзерме? Әнә плитә өстендә. Итәгенә ут капкан кебек кыланасың, кара әле. Уты да капты, карыны да ачты. Кара, нәрсә булган моңарга? Ай, пеште, пеште. Ай, о. Театрдан нишләве бу, кара әле. Син кашка куйдың соң. Кара әле. Әйгә төшердем иш. Гадәтсездә инде. Аша кашык белән. Әле идәнне бүген генә жудым. Юк, төшеп иш белән. Әйдә өстемә, тукта. Кирәкми, чапкан вакытта чап-чып итеп тора ул. Эй, бабалана торгачтын. Төн чыгып үләсең бит инде, каһәр суккыры. Нишләвең бу, кызым, кит инде. Туйдым, рәхмәт. Әйдә чәй эчәбез. Әйдә балың бар. Бу кай килсен инде ул безгә бал? Барыны да юктыр инде. Соң, акча калдырдыңмы соң? Ярасың, эчмәсәң үзем эчә алмыйм. Әни, үтүклә дә. Алдан үтүкләгәннәремә дә үкенәм әле. Үтүклә үзең. Әни, бүген безгә яңа зоотехник килде. Ниндирәк кеше соң? Күмер күз, дуга каш, чәчләре дулкын-дулкын. Ай, чибәр икән. Чибәр генә түгел, ифрат чибәр. Алайса озак эшләмәс, кияүгә китәр әле. Ул егет кеше, әни. Егет кеше? Килү белән бөтен көтүлекне әйләнде. Аяклары Нуриныкы кебек камыт та түгел. Миндар абый кебек былай-былай да атламый. Китә инде туры гына басып, тып-тып атла. Әйбәт икән. Үзен күрү белән бөтен ферма телсез калды. Әһә, синең тел ачылган. Менә шул егет бүген безгә өйгә киләчәк. Безгә? Нәрсә куган аңа монда? Үзем чакырдым. Спектакльгә чыгабыз. Син кызларны өйгә җегет чакырганын каян күргәнең бар синең? Юк белән башымны катырдылар, җитте. Кая киткәнемне, кем белән киткәнемне белеп тор. Киләм дидеме? Ай, йөгерә-йөгерә киләм диде. Акылы да шул синең кебегрәктер инде алайса. Җегет чакыргач та бит әле аны өеңдә күрсәтердәй әйберәк булса ичмаса. Өйгә түшәм, идән сап-сары. Анаң эшләп торгачтан. Гөлләребез дә шау чәчәктә. Төбенә берәр кашык су салганың бармы ичмаса? Мондый пәрдә бездә генә. Анаң сатып алгач. Менә мин аларның барысын да үзем эшләдем диярмен. Әйе, синең алда үзем әйтермен әле, кем эшләгәнен. Әни, Әү? миңа дип алган нимәең бармы? Юк. Туфлиләрем дә юк. Әнә, чүрдең микән? Сүтелде дип кичә үк әйттем бит инде. Сүтелсә. Син акча эшлисең? Әни, ак оек башыңны гына бир әле. Юк. Акча эшлисең, үзең ал. Һаман анаңа салынгансың. Ак оек баш. Биек үкчәле туфли. Борчак төшкән крепдешин. Әллә авырыйм дип бармый калсам? Керегез. Нишләп икегез дә чалмалы? Башым авырта, спектакльгә чыкмыйм. Сиңа нәрсә булды, Миндар? Кан баласы балта белән баш сөяген җимергән. Юк инде, балта белән түгел инде. Кисәү агачы белән мени. Юк инде, баскычтан төшкәндә нитеп киттем дә, шунда гына нитте ул. Йомышың бар идеме әллә? Йомыш дип йомыш түгел инде, сүз генә иде. Яле, нишлисең соң син гадәтсез, ә? Е? Йомышың булса, хатының белән бергә кил. Ярар инде алай булгач та. Тукта инде. Килгәнсең икән, сөйләмичә китмә. Әйдә. Мәүлә түти, Гөлүзә безгә төшеп, Сәкинәне тынычлап калды, тынычландырып кайтсын әле. Менә кем борчыган шул тынычландырсын. Мин борчыдым аны. Сугышта пыр тузып. Менә шуннан соң арабыз нитте дә китте. Кайтып керүем булды. Чөйдәге чүмечне алды да. Хәтта чүмечне сапларды да Александр. Исең китмәсен. Кандалаңа яңа чүмеч алып бирермен. Сабы сынмый торганны. Чүмече, чүмеч аның. Чүмече, чүмеч аның. Менә бит. Сәкинәне әйтсен. Елады да елады. Аннан соң пружинный калаватка барып ятты да. Йөрәгемә ябышты, бөерләремә каберлек авырта ди. Үләм ди. Шуннан сикереп чыкты да, мине өйдән куып чыгарды. Мәүлидә түти. Барып, син олы кеше, барып, Гөлүзә фирмада сөйләгәннәрем ялган, дөрес түгел дип әйтеп кайтсын әле аларга. Бәлки мине өйгә кертер ие, кунып кайтыр, куйныр идем өйдә. Син ник ир белән хатын арасына керәсең? Тормасын ул үләт белән. Ай, хатын табулары кыен бит хәзер. Исең китмәсен. Алам дисәң, үзем барам. Кемнән сорар? Хәзер берәү дә беркемнән дә сорап чыкмый инде. Хәзер сорамыйча чыгармын мин сиңа. Менә син аны нәрсә сөйләп тора бит. Кан баласы әллә ниләр сөйләп йөргәч. Ул сөйләсә дә син сөйләмә. Ярар инде, мине өчен спорлашмагыз кирәкми. Мидар абыйны гафу итү хәзер үк. Башта кан баласының телен тыйсын, аннан үтенермен. Өйдә чыгып киткәч, бала карга киткәндер әле, тәки шунда килеп утырган бит әле. Килүендә гөнаһ юк, Сәкинә. Ничек гөнаһы булмасын? Ул чакырмады, монда килеп утырган түгелме соң? Син чакырганга килдеңме син? Юк инде, ни инде? Ни генә? Ни генә? Синең кызың гына шүрмәге. Законный иремне, законный хатынны ул әсәртеп мине кыята анардан. Тагын кызым турында шундый бер сүз әйтсәң, валлаһи мин сине гәҗиткә бастырам, судка бирәм. Акча бирмичә китмим. Нинди акча? Менә бу хәерче, менә бу бозаудан әхмәләп акчасын алган көндә айлык зарплатасын. Булмас, анысына ышанмыйм. Юк, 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 булмас. Ышанма, әни. Мин Миндар абыйның миңа бер тиен акча да биргәне юк. Син өйдә бит үзе бирдем диде. Юк инде, мин бит ни дидем? Ни дигәнем миннән төшеп калган дигәнем. Минем кызыма синең акчаң нәрсәгә кирәк? Нәрсәгә кирәк, нәрсәгә кирәк? Өстенә дисәң, өстенә киергә юк, аягына дисәң, аягы чүәге дисәң, башына бәләгә жаулыгы юк, аръяк хәерчесе. Аллага шөкер, өстенә дә бар, башына да бар. Менә дигәннәре. Акчага да синнән байрак яшибез. Әйеме, әни? Шулай булмыйча. Акчаны бирмәсәгез, бүген үк милициягә барам. Ой, Аллам. Бар әйдә, бар, бар, гомерең милиция юлында үтсен. Тырыша торгач, төрмәсенә үк илтеп кертсен. Е? Син нәрсә әйтеп тагын булмаганнар. Әйдә, барыгыз ишегенә. Әйдә карчык киттек. Юш, мин синең аркада мин. Кайтасыңмы әйдә, балаңда яшә. Сиддикларда кунырга туры килер инде болай булгач тагын. Так. Миндар сиңа акча бирдеме? Бирде, бирмәде. Әй, дөресен үтерәм югыйсә мин сине хәзер. Би-би-би-би, бирмәде. Так. Карак дигән даның чыкты. Йөри дигән даның чыкты. Тагын нинди сүзләр ишетәсең кайткач? Син дә болар аркасында. Аллам, ах Аллам. Сиңа киткән чыбыкны утын итеп илсәң, кыш чыгарлык утын булыр иде. Ни әйттем, ни өйрәттем. Ник өйрәнмисең, ник акыл кермисең сиңа? Сөмселгәңне хәзер үк. Менә башым чынлап та авырта инде. Елыйсы да килә. Сиңа таш белән аткан саен сиңа һаман аш белән атарлар дисеңме? Кандала! Явызланган саен ныграк еларсың. Берсе кандала, берсе дивана. Сиңа әллә кем? Дөресен әйтсеннәр. Ник? Өстеңә кияреңә киемең юк, дусларың юк. Телең урам теле. Эш сөймисең. Йә, нәрсәсе дөрес түгел соң моның? Барысы да. Кара кул яулыгын. Кара син моның кул яулыгын гына, кара әле. Юармын әле. Көннәр буе сүз буенда ятыпмы? Эй, сиңа әйткәнче. Эй. Юк инде. Бусы да тишек тагы. Дөньясына үч итеп, шушы өтек киемем белән чыгам. Керегез. Исәнмесез? Исән әле. Кеше кешене болай каршыламый. Мин кеше түгел. Кеше булмыйча, кеше син. Кеше булганыма күрә, күлмәгеңне биргәнсең икән. Дөнья булгач, күлмәк кирәген аңласын дидем. Анысын аңладым, калганын башка вакытта аңлатырсың. Мә, тот. Сораганнар. Мәрьям апа, рәхмәтнең дә ниндиен әйтим икән, ә? Үз кызыма да синең исемеңне кушырмын, яме? Менә болай әйдә бар киен инде. Кеше юк дисәм, бар икән. Кеше юк, мин генә бар. Әни кая? Күрше бүлмәдә. Нишли ул анда? Киенә. Ярамый инде кая барасы. Бу нинди чиләк тагы? Балакныкы. Фирманыкы. Балак үзенә яңасын алып кайтып киткән дә, искесен фермага калдырган. Ферма чиләге бит ул. Нинди буласын аны? Нинди ферма чиләге булсын? Ферма чиләкләренең кынына игәү белән үзем сыздым. Ә моның кынында эзе юк. Онытылып калгандыр. Аны ничек онытылды? Онытмый, онытылмаган. Бала урлаган. Тәгаен беләсеңме? Тәгаен беләм. Анардан башка беркем дә урламый аны. Үзенекен үзенә алып кайтып киткән, искесен фермага китереп аткан. Гөлүзә спектакльгә җыена. Син юк бар белән чиләк белән башын катырма. Җәмәгать милкен урлау, урлауга яшеп беттеләр инде. Син бер чиләкне, ул бер чиләкне урласа, нәрсә була инде ул? Җитте инде. Кая чыгарасың чиләкне урларга? Хакын үзем түләрмен. Ә, хак дигәннән, Мәрьям, менә билетлар алган идем театрга. Ике билет, 80 тиен. Бер сумлыклары беткән иде. Мин кергәндә бар иде. Бар иде. Э, чынлап та бер сумлык. Берсен кире тапшырырга туры килер иде. Карале, Нурый. Ә, Син спектакльгә нигә костюмыңны яңасын кимәдең ул? Хе, акчасын түләгәч, шушы искесе белән дә кертерләр әле. Шул чаклы саранланмасаң. Саранланмасаң дип, менә бит өй җиткерәсе бар. Менә Кәҗүнни урманыннан 20 кубометр агач бирделәр. Леснигын җайласаң, 20 кубометрны 25 тә итәрсең әле. Икебез яшисе йорт бит. Андыйлар да юк. Мин сиңа өйләнәм. Чиләгеңне алып китте. Онында бит. Опа, на. Ой, исәнмесез, Мария. Ай, ай, әти. Ай, бала. Сиңа борылып карасам, сүз әйтмәм дигән инде. Күзләрем үгезнеке чаклы булды. Үгезнеке? Куяның турында идарәгә әйтте. Югалса, хакын түләрсез, Сиддик белән. Сез һәрвакытта да күңелле хәбәрләр китерәсез, сэр. Төнге дежурга да син төшәсең. Фатыйма апа чираты. Ул авырып китте. Бер үк нәрсә турында ике сөйләргә яратмыйм. Ай, Матур дисең дә. Эшкә тизрәк йөгереп барсаң, тагын да матуррак булыр инде. Матурлыкка мохтаҗ кеше йөгерсен, мине егетем көтә. Әйтерсең, егет өчен яратылган. Билгеле, сыер өчен түгел инде. Карале. Болай итик. Бер төнгә дежурга үзең төш ферма. Ә мин монда бер төнгә мөдир булып торырмын. Минме? Син китмәдең инде фермадан. Үзем китәм. Эшчеләр синнән башка да яшәмәде, син бездән башка яшәп барасың. Гөлүзә спектакльгә чыксын, Нурый. Ә фермага кем барыр? Менә үзең барсаң, кешеләр каршында дәрәҗәң дә күтәрелеп китер иде. Син бит урман кисәргә барасың бар, Мәрьям. Бер көн соңрак барырсың. Барысы. Бер диләнкене 60 кешегә бүлделәр. Иртәрәк килгәннәр шомаларын, турыларын алып калсалар, миңа нәрсә, кәкер бөкресе каламы? Ярар инде. Син иртән торып утын кисәргә бар. Яхшыларын сайлап син кис. Чатлы-ботлылары башкаларга калсын. Фермага үзем төшәм. Ай, Мәрьям. Минем өчен җанын да жәлләми торган. Яшә, Мәрьям! Шулай булмый ни. Кеше саумаган сыерны мин савам. Кеше чистартмаган утарны мин чистартам. Кеше бармаганга да мин барам. Син кырыш. Син машина, Мәрьям! Машина! Кешегә исәплисеңдер дигән идем. Туры әйтүеңә рәхмәт инде. Дусларым, дусларым, барыбыз өчен дә сөенче. Нәрсә булды инде тагы? Идарә премия бирдеме әллә? Юк, батмады. Синеңчә? Фермабыз 13 урынга күтәрелде. Юк инде. Гөлүзә, синеңчә? Миңа нәрсә, үгез үлсә ит, арба ватылса утын. Дөрес түгел инде. Бер ярты куясыңмы, үзем әйтәм. Анарга акча кирәк бит. Бер пачка сиңгер. Ярар, 14 тиенә дә риза. Синнән нәрсә булыр, Мәрьям? Миннән Яулык, чигелгән, рәхмәт. Синең сандыктан нәрсә чыга? Анда сиңа түгел, үземә дә юк әле. Ярар, сабыең бар. Сабыең китсәнә хыял. Мин тагы әллә нәрсә булган дип торам. Куян шуңа качып йөргән ул. Андый бозауны күргәнегез юк әле. Аяклары кыска, юан, күзләре йодрык кадәр. Бигрәк матур икән. Матур гына түгел, сыер гына түгел, май чүлмәге булачак әле ул. Әйдә карап кайтабыз. Дежур кеше карар инде. Мин дежур. Киттек синнән. Мени, Сиддик дус. Барасыңмыни фирмага? Көнгә Дамир чыга, тәҗрибәсез. Көтүе таралуы бар, игенлеккә кермәсен. Әйдә, Мәрьям, киттек. Э, Мәрьям. Син фирмага үзем барам инде. Син алып кер, кинога барырсың, театрга. Әйдә, киттек. Көнегез имин узсын. Нигә кире борылдың? Мәрьям, мә билетларны алучы булса сатарсың, алучы булмаса акчасын кире алырсың, яме? Мин киттем. Аңладым. Килешәме, әни? Кеше киеме кештәк кенә шул, үзеңнеке булса тәнеңә җылырак булыр иде. Булыр иде дә, юк бит. Соң булганын ки. Затлы түгел. Моңынчы бит әле затын тикшерми торган иде. Менә моннан соң тикшерәчәкмен, киенәчәкмен. Күлмәк тә алам, туфли дә. Ә акчасын каян алырсың икән? Эшләрмен, акчасына була күрә эшләрмен. Кием дип кешегә ялынмас өчен эшләрмен. Эй, утыр әле, кызым. Җаным тыныч түгел. Теге кеше читтән дә килгән булгачтан, сине кызык итеп кенә йөрүе түгел микән? Әй, әнәй, мин үзем дә кызык итү өчен йөрим бит инде. Моңарчы авыл егетләре мине хәтта танцыга да чакырмадылар. Менә бүген күрсеннәр инде Гөлүзәне. Акылы ничегрәк икән инде? Әй, әнәй, бер тапкыр клубка чыгып керү өчен аның йөзе булгач, акылы нигә кирәк? Алай булмый инде. Аның белән сез дип сөйләшәләр. Әй. Килде ахыр. Тукта, алайса үзем башта сөйләшим әле. Исеме Мәрван. Исеме дә безнеңчә түгел. Керегез әле, улым, кер. Керегез әле. Исән, Сафа. Исән әле, Аллага шөкер. Миңа Гөлүзә кирәк иде. Ә, нинди Гөлүзә инде ул? Ялгыш кергәнсеңдер син безгә. Юк, миңа кирәкле Гөлүзә шушы йортта тора диделәр. Ә син кем буласың соң үзең? Мин зоотехник, исемем Мәрван. Ә, ә сиңа кирәкле Мәр Гөлүзә ниндирәк соң ул? Ул шаян, үткер сүзле, сыер сава. Ә, иптәшләр аны бераз ялкаурак дип тә сөйлиләр. Шуны Юк. әйтәсеңме? Юк, апа, кеше ни сөйләмә. Менә, улым, синең анаң бармы? Бар. Синең өчен борчыламы? Бик борчыла. Менә мин дә ана. Мин дә балам өчен бик борчылам. Кайгырмагыз, апа, мин усал кеше түгел. Үзе кайда соң әле? Хәзер чакырам, яме? Хәзер. Кызым, әйдә. Мәрван. Исәнмесез. Хәерле кичләр. Мин сезнең болай иртә килерсез дип уйламаган идем. Килгән кешегә урын тәкъдим итәләр. Утыр. Утырыгыз. Урынны түрдән бирү дөресрәк булыр. Утыр. Рәхмәт. Бигрәк күп өйрәтәсең. Тагын нишләргә кушасың? Килгән кешегә самовар куялар. Анысын үзем дә беләм. Рәхмәт, эчми. Эчәбез? Варенье белән. Нәрсә вареньесы белән? Нәрсә вареньесын яратасың? Алманыкынмы, чиянекенме, җиләкнекенме? Хөрмәнекен. Безнең бакчада хөрмә үскәч. Гөлләрне үзең үстерәсеңме соң? Әй, бала чага кебек мин. Гөлләр күрдем мин исәрләнергә генә торам. Пәрдә пәрдәләрне дә сатып алган сафсы. Сатып алырга гарип түгел ш мин. Сандыкта моннан матурраклар да бар әле. Идән мишләрегез дә чиста тотасыз икән. Фермадан кайту белән котырган кеше сыман шуларга ябышам. Фермада эшлисез. Китаплар укырга вакыт каламы соң? Ник калмасын? Күзләрем чемердәгәнче укыйм. Иң яраткан китабыгызның исемен белергә мөмкинме соң? Зәңгәр шәл ун тапкыр күрдем. Ә, почмакка кием шкафы алып куям. Ул почмакка түгел, менә бу почмакка куярга кирәк. Барысына да катнашма. Үз әйберемне мин үз теләгән җиргә куярмын. Мин аны килгәчтен барыбер бу почмакка куям. Чакырсам килерсез. Мин чакырмыйча да килә беләм. Бигрәк тагын. Ярар, шаярттым гына. Игез ихлас әйбәт. Фермада гына әйбәт түгелмени? Фермадагы сыерларыгыз бозылмаслык булып бозылганнар инде. Аларны иткә генә җибәрәсе булыр инде. Сөтләре дә артмасмыни? Артыр. Бик тырышсагыз бер 20 кило ала алырсыз инде. 15 сыердан 20 литр аз бит. Сезнеке кебекләргә күп тә әле ул. Безгә кузгалыр вакыт җиткән инде. Ашыгасың? Күңелсезмени? Кайчаннан бирле сөйләшәбез, бер көлмәдегез дә. Хи-хи-хи. Ха-ха-ха! Өй мәшәкатьләре беткәндер бит инде. Фермадан кайту белән бөтен дөньяны ялт иттердем. Мактанып җибәрмисезме? Сүземә ышанмаган кеше белән сөйләшәсем дә килми. Нәкъ мин әйткән киемнәрне кигәнсез икән. Монысы да минеке түгел диген инде. Нигә алай? Әниегез белән икәү генә яшисезме? Әтием мин беренчедә укыганда авырып үлде. Тормыш алып бару авыр түгелме соң? Әнием колхоздан пенсия ала. Мин сәламәт, зарланмыйбыз. Башкалар хәерче дип сөйләп йөргәч тә, урам буйлап ничегрәк барыбыз икән? Ничек телисез соң? Сез култыкны беләсезме? Беләм. Күрсәтегез ә һөнәрегезне. Рәхим итегез. Нишлисез? Кеше кулы тигәчтән әллә ничек тартылып китә икән. Моңа кадәр җитәкләшегез булмаган ахры. Нишләп булмасын? Кино салган авыл егетләре мине озатырга сугышырга җитәләр инде. Тик алар болай гына култыкламыйча гына озаталар иде. Без дә шулай гына барыйк. Рәхим итегез. Рәхмәт, сэр. Әкрен булса да күтәреләбез. Исәнмесез, мамзель. Исән әле, исән. Өстән икенче сәләбе төшкән. Мә, тагыгыз. Адәм рәтле иттереп бир. Өстән икенче сәләбен тагуыгызны ялынып, ялварып сорыйм, мамзель. Адәм рәтле сөйләшә дә белмисең бит. Сиддикка бардыңмы? Көтүен чәчелгәнгә кертмәгән. Ә мин сиңа нәрсә дип әйтеп җибәрдем? Кертсен дидемме? Ә мин чәчелгәнгә зоотехник та кертергә кушмады дидем. Соң фермага зоотехник башмы, мин башмы? Мәрван күбрәк белә. Синең кебек түгел инде, карга түгел. Мәрван да Мәрван, Алланың кашка тәкәсе диерсең. Яңадан бар, чәчелгәндә кертсен. Сәләп тагасым бар. Менә бетте. Ферма белән команда бит тә башлады инде. Минем исәпләүләр буенча Сиддикка нәрсә дип әйттердек? Балак аркылы. Беренчедән, ул кыз балак түгел, ә Гөлүзә. Икенчедән, Сиддикка бер сүз дә әйткәнем юк. Гөлүзә, чык әле. Гөлүзә. Синең дә сәләп төштемени? Чык әле. Мәрван, нигә чакырдыгыз? Син Сиддикка ни әйттең? Ни әйтте дип, кичә икәү сөйләшкән идек бит. Чәчелгәнгә көтүне кертмәбез дип, шуны гына әйттем. Ни өчен чәчелгәнгә кертмәдең көтүне, ә? Мәрван да кертергә кушмады бит. Соң, мин кушканча эшлә син. Синең фермада беренче елың, минем дүртенче. Кайсы үләнне кайчан ашатырга икән, синнән башка яхшырак белә. Белмисең, бер нәрсә дә белмисең. Сиддик та синнән күбрәк белә. Я, син дә өйрәтә башладыңмы инде? Хакы бар. Хакы бар. Өйрәтергә акыл да кирәк. Акыл да кешенекеннән ким түгел. Аңлыйм. Гөлүзәне ни өчен яклаганыңны. Аңлагач та яхшы. Чәчелгәнгә биш көнсез дә терлек кертмәскә. Ә план һаман шулай артта сөйрәликме? Аның өчен идарә каршында кем җавап бирә? Мин җавап бирәм. Кайгырма, үзем җавап бирермен. Фермачы син җавап биргәч, Мәрван җавап биргәч, син нигә кирәк монда? Сине бидоннарыңны юдыртырга, төшкән сәләбеңне тактырырга. Аңладыңмы, эте бала? Аңладым! Ифрат та кирәкле кеше икәнсең. Брат, икебез ике якка сөйләсәк, эшләр яхшыга бармас. Кая баруыгызны аңламыйм. Юлыгыз юк кебек. Килгәнең әле бит ике атна да юк. Ә инде акыл бирә башладың. Син дә әллә нәрсә кылганың юк. Иртәгә көннән тагын дүрт сыерны утарда калдырабыз. Кемнәрнекен инде? Икесе Гөлүзәнеке, икесе... Аңлашылды. Нәрсә аңлашылды? Утарда сыерларны тоткачтын сөт артык булган саватсың аңлашылды. Җаен да табасың. Юк инде сез, җаен сез табарсыз. Бөтен гарип гораба җитлекми торганны миңа төягәч, ачуымны китерсәң, боларын да көтүгә чыгарма. Печәнен тапсаң чыгарма. Юк инде сер, печәнне сез табарсыз. Нервымда уйнамасана. Синдә генә нервы, миндә юк. Уйлап кара, бетте баш. Мин бит районда, иң артта. Торасыңмы, бер сүз әйтәсең дә печән, бер сүз әйтәсең дә печән. Нигә ул гарип горабаларның бөтенесе миңа гына? Миннән алып башкаларга бир, сөтен аттыра торсын. Алардан алып миңа да җүнлерәк сыерларны бирегез. Менә Мәрван нәселле сыерларга барам диде. Кайтуга бөтен группасы сиңа. Кайтасы сыер тумаган бозау миңа бүген үк. Зоотехник сиңа 20 кило сау дидеме? Дисә, 15-ен саудым бит инде. Менә калган 5-сен сау, аннары сөйләшербез. Сиңа да җан керә башлады, Гөлүзә. Элек үлә идеңмени? Монча фермасына да, сыерларына да пошынмый идең. Пошынмас инде. Нурый белән көненә унар талаша идек. Шуңа куарга теләгән инде ул сине. Куу дигәне гайбәт кенә. Фермадан үзем китәм ди торган идем. Ул ялына, өзек койрык сынган мөгезләрне кемгә бирер икән? Гөлүсәкәем, бәгырькәем, зинһар китмәсәнә ди. Ул ялындырган саен мин ялындырам. Китәм мин әйтәм. Әллә ышанмыйсыңмы? Ха-ха! Ышанам, Гөлүзә, ышанам. Күзләреңнән үк күрәм. Алдаша белмисең бит син. Шулай бит? Алдаша белмисең. Әйе шул. Һәрвакытта да чын дөресен генә сөйлим. Мәрван, бу арада ягылып киттең әле син. Кайбер төннәр йокысыз уза, уйландыра. Кемне уйлыйсың? Абый. Ферманыдыр инде. Ферманы да, әнине дә. Синең хакта чебек чәйнәүләрен теләмим. Сөйләсәләр, матур итеп сөйләсеннәр. Миндә синең авылдашларың синең өчен Гөлүзә дип кенә торсыннар иде. Бөтен егетләр дә миңа гына гашыйк булсыннар идеме? Унар яучыдан, унар егеттән унар яучы гына килеп торсын иде. Бер генә, яратканымнан гына килсен иде ул. Килер, Гөлүзә, килер. Син тырыш кына. Бик тырышам бит инде. Исемем дә такта түрләрендә булсын иде дим. Булыш әле. Башта теге 5 литрыңны савып ал инде. Аннан соң карарбыз. Тагын шул 5 литр кылындырмаганым калмады бит инде. Так, сыерның сөте телемдә диләр. Болай итсәм. Гөлүзә, комбикорм алып килгән идем. Сыерларыңа бушат әле. Карап торам, ферманың шибасы диде сиңа. Йөрүш килмәшләреңә хәтле китәнче. Эх, Миндар җаным, мактаганың өчен үзеңне бер күбим әле. Ки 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 дою. Оятсызланасызмы? Уны ни оятыгыз, Зәкия апа. Яратам, җаным. Әрәмәдән утын алып чыгасыбыз бар. Әйдә әле. Эшегезне бүлдердем ахры. Әйе шул. Ярар алайса, киттем. Хәерле юл. Юк әле, Гөлүзә, бар әле, син үзең кит әле, бар әле, үзең кит әле. Утының вакытында чыкмаса үпкәләрмен, җаным. Оятымнан суга сикеримме, әллә соң утка керимме? Утынын алып чыкмасаң, уты булмас инде аның. Ә су дигәндә ана гына. Үзем дә исән калам димә. Үз таягың үз башыңа төшә күрмәсен, яме? Кыюлангансын күрәм. Кыюланмыйча. Аерган хатынга кыйнатып торырга торган күлмәк чалбарларын тузды, яңаларын алды. Күлмәк чалбар, пиджак. Ә мин киткәнне бирле, син 20 тиенлек. Мин киткәнне Бары бирле. 20 тәңкәм инде. Әйе, ә син мин кит мин киткәнне бирле 20 тиенлек әйбер дә алганың күренми әле мин. Киләчәктә алам. Минеке дә булачак, Гөлүзәгә өйләнә. Бала гына ич ул сиңа. Үзе яратам дигәчтен, ә, утырап чыгарга кушты дигән икән, ә? Исәнме дип каршыламадың, сау бул дип кул биреп озатмадың. Сау бул, сау бул. Мин дә кияүгә чыгам. Хуш. Кияүгә? Әйе. Кемгә? Инженерга. Ул да ни дидеме? Алам диде. Син дә ни дидеңме? Чыгам диде. Колхозчыга булса, ышанырга була. Но инженерга бу кымнан ишелгән бау алмас. Ничек алмасын? Әнә, Кара әле, күзләреңне кайтыбрак, тау башыннан мотоцикл белән төшеп килә аны. Вәгъдә биргәч бар инде ул. Һе, су буена вәгъдә бирештек. Шул каян беләсең соң син бөтенесен, ә? Әллә соң синнән куркып барма? Барам. Бигрәкләр дә матур шайтан, инженер да кызыгы. Сәкин апа нигә килгән? Кирәкмәгән совет бирдегез әле миңа. Ана, кияүгә чыгам ди. Ялынсаң китмәс, акрынлап. Бергә яшәрсез. Аның характеры алдагыча булса, ай-яй, аның белән яшәүләре. Алайса ялынма инде. Ә йөрәк нидә шул, йөрәк? Ана кадәр сыза. Узган базарда күлмәген саттырган ди. Шикәр алырлык та акчасы юк икән бичара. Шул шикәр алырлык акчасы булмаганга кияүгә чыга да торгандыр инде җаным. Ашаган савытында юа алмаган кеше кемгә кирәк? Егете дә юк аның. Сине үртәү өчен юри генә әйткән бит ул. Билләһиме? Әле. Ышанмасаң, әнә артыннан бар да карап тор үзең. Әгәр дә икесен бергә җегете белән тотсам, балта белән тураклыйм да суга. Шып! Нитәм дә. Эшкә соңладың, Марьям. Әтинең кәефе кире китте шул. Син комсомолка. Әтиең белән фермер эшен бутама. Монысы нигә тагын? Син алдынгы савучы, районда беренче урын. Республикага даның таралды. Орден, медаль. Боларын савып та беләгемне кыймылдатыр хәл юк. Аның каравы дәрәҗә. Бармакларымның куәте шикле. Көчем җитмәстәйгә көчәнеп, үз үрнәгемдә башкаларны да җәфаларга теләмим. Ананы өзәр өчен сәбәп кенә эзли. Бер ни дә юк икән. Ни дә юк икән? Бер кеме дә юк, барды да карама төбенә турды. Эт тә килмәде янына. Әле абый, эт синнән курка бит ул. Менә хәзер мин аның үзен ялындырам инде. Гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Эх, рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык. Миннән фатиха. Бүген үк китәбез ди. Миннән фатиха. Сине генә жәллим. Жәлләмә кирәкми. Алучы булганда юлыңны кара. Әйе, килешик. Тик караны. Килешик. Килешмибез дә, кирәгең дә юк. Мин әйдә дип торганда әйдә. Килешәбез. Тик караны, кадереңне белеп торырлык булсаң гына. Кадереңне дә беләсем килми, кайтасым да килми. Җибәр әле, эшкә барасым бар. Күр инде, чырайларыңны гына анда. Тиредә сөяк кенә бит инде, әй Алла, чыкмаган җаның гына калган. Әйе, баскычтан җыгылмый башладым. Чәчләре кайтты. Йә инде, ашыкма инде. Эшкә барасым бар. Ат нидә? Ялгыштым бит, ә, кеше сүзенә карап. Ялгыштым бит. Җүнле булсаң, ирең китмәгән булыр иде ул. Борынгылар белеп әйткәннәр аны. Менә бит миннән башка яши алмаган күренеп тора. Ине сиңа калдырып китәм, миңа акча бир. Ине калдырган өчен, үземнең ине калдырган өчен сиңа акча бирергә. Фирмада эшләгәч тә мине бозау дип белдеңме әллә син? Күп түгел бит инде, 100 генә сум. Ана, ана инженерыңнан сора. Кияүгә чыккансың диерсең. Ә, мине мин кирәк кимәле, Гөлүзә сиңа. Әйе, әйдә. Сине прокурорга чакырдылар. Нишләп? Әрәм тамак хатынымны өемнән куып чыгарыгыз дип, мин дә исемнән үзем гариза яздым. Мине өйдән куарга? Сине булмыйча, безгә дә өй кирәк. Шулай бит? Бүген үк бар. Туктале, Миндар, бу дивана котыра дип котыра күрмәсен. Ярай инде, котырасы котырып җиткән, безгә дә өй кирәк, әйеме, Гөлүзә? Бүген үк бар. Милиционер белән әйләнеп кайтасың да, өйдә калган чүп-чарларын тәрәзәдән тондырабыз. Безгә дә Чәче дә өй юк. кирәк. Бит беләсез. Бар инде, бар, бар. Бар. Куырлар болар, өеңнән дә куырлар, илеңнән дә куырлар. Әй, ялгыштым, Нурый. Миңа да эш булмас микән, ә? Ана, бозаулар көт. Бозаулар бит алар. Уйлап кара әле, яшь нәрсәләр. Алар чабып китсә, ә мин өлгерә алмасам. Не, безнекеләр җитешәләр ич. Нишли ул анда балык, ә? Ялгыштым бит, ә. Мин барымны куып ялгыштым. Ай саен акчасы килеп тора, айга бер килеп алып китәдер ием. Ну, ялгыштым. Нишләдең? Моннан соң фермада эзең дә булмасын. Юк белән башымны катырма. Эшемне калдырасың. Бар Мәрванны чакыр. Кирәк булса үзең чакыр. Чакырам, чакырам. Мәрван! Мәрван! Беренче атналарда сөткә су кушып аптыраттың. Хәзер инде комбикорм урларга керештеңме? Мәрван! Карап торган ничек күрдем икән әй? Бу күзләрнең ник берсе артта булмаган? Эшкә кичегеп килүемнән файдаландыңмы? Нигә? Соң минем сыерларыма дигән азыкны үзеңнекеләргә кертеп салгансың бит. Күрдеңме? Күрдем. Күргәч нигә тотмадың? Хайван хакына ничек кулың барды? Соң гөнаһлы булса менә гәҗиткә яз, судка бир. Синең намусың хөкем итсен. Менә шушы гөнаһлы кулларыңа күзем төшкән саен үземне кара куярга белмичә калам. Сыерларын уразат та, Мәрьям. Азыкны күбрәк кайтартыгыз, иптәш мөдир. Сез алып кайтканын урлатмыйча ашатыргыз. Минем урлаганым да юк. Кара кара күзен дә йоммый, ә? Хәебе булмагач, әйеме? Бурны яклыйсың, Мәрьям. Шул сүзеңне тагы бер әйтсәң, 15 тәүлеккә озаттырам. Синең өчен минеме? Ни булды? Ни булсын? Ана, Гөлүзәң Мәрьямнең комбикормысын урлаган. Булмаслар. Булган бит инде. Кулыннан каптырдым. Мәрьям апа эшкә кичеккәч, шушы капчыкны алдым. Шуннан, шуннан. Шуннан шушы капчыкны күтәргән килеш, Мәрьям апа сыерлары янына барам дип, үз сыерларым янына барып кергәнмен. Сыерлар да катты. Мәрьям сыерлары кая да, синең сыерларың кая? Менә мин якларын карап тормадым инде. Бардым да кердем. Мәрьям апаныкы булган. Моның өчен беләсеңме мин ни эшләтәм сине? Ай, Алла! Исең киткән! Әнә, вагоннан мылтык ал да ат! Ат качтың күмәсе була аны. Шул. Гөлүзә, син ялгыш кына ялгышкансың бит. Менә ялгыш кына ялгыштым, билләһи. Валлаһи. Алдаша! Әйт әле, Тимә инде шул балага. кием! Урлашмасын! Алайса. Дип иптәшләр, төптән уйлап карасаң бит ул, комбикормны урлап, безнең маягыбызны сүндерергә маташа. Моның өчен аны фирмадан куарга кирәк. Күңелең керсез булса, ант ит. Ант. Ант ит. Минем ант итәсе килми. Димәк, Нури хаклы? Әйе, Нури нахакка сөйли торган егет түгел. Ант итәм, урламадым. Менә бит, шундый соң кыз. Син якласаң гына инде аны, Гөлүзәне. Нишләп мин дә мактыйм аны? Менә халаты врачка кидергечле. Бидоны да көзге кебек чиста. Ә такта да бит, диварда. Ансы аның гаебе генә түгел. Кемнеке инде? Мәрьям апа, үз сыерларыңны миңа бир дә. Мин үз сыерларымны яртысын сиңа бирим әле. Нәрсә? Кеше сыерлары җилкәсенә күтәрелергәмени исәбең? Үземнекеләр күтәрә алмагач. Мәрьям апа, зинһар өчен, бир инде. Ярар, уйлап карармын әле. Кара әле. Шалиш брат! Ант итәргә ничек намусым җитте? Кемгә өстәл каласың? Хатының дип белдеңме әллә? Теләкләреңә гадел юл белән ирешерсең дип уйлаган идем. Кулларыңны кесәңә тыгып йөреп, читтән генә карап торуыңнан миңа ни файда? Шул 5 литрны ничек алыйм дип мең сорады. 5 литрың чәнчелмәсен. Кулың чиста булсын иде. Күңелем керсез. Түгел, ышанычым кимеде сиңа. Нинди ышанычың? Мәрьям апаң да сыерларын бирмәс, шул 5 литрыңны да ала алмассың. Таш шул 5 литр. Бакканы яхшыланган, чукындырып алам. Бу кадәр су нәрсәгә? Җилен юарга. Бигрәк чистага әйләндең әле. Миннән су да жәлләр идеңме әллә? Моннан фирмалар үзеңдә булмасын. Юк белән аптыратма инде. Эшемне калдырасың. Гөнаһына күрә җәзасы. Җаның чыксын. Әмә, әмә. Әйе. Баш беткеч эш бит. Сөтенә су кушты. Менә болай иттерде дә чиләге белән. Су кушты. Дөресме? Икесенекеме? Миләш белән баланныкы. Аларның байлыгы 3,8. Нинди 3,8? Ике дә калмаган бит монда. Хәзер тикшерәм. Ант итәм. Итмә. Җир йота. Сөйләшмибез. Сау булыгыз. Саубуллашырыңны күптән белдем. Мин өти балак кына шул. Мескенләрне сөймим. Сөймәгәнеңне дә беләм. Мине бала-чага итеп кенә йөрисең, шефка алып. Больницадагы авыруларга, мәктәп бакчасындагы балаларга китә сөткә, сөт кушарга. Моны җиянчәң дә һәрберсе эшли алмый. Һаман ышанмыйлар. Фермагызны эшегезгә бәйләгез. Китәм. Китә алмассыз, намусыгыз рөхсәт итмәс. Миндә намус юк, ә мин китәм дигәч китәм. Көннән-көн җыйнаграк, саннарга карап тукталып уйлап торуларың шатландыра иде. Иртәрәк шатлана башлаганмын икән. Кит, хәзер үк кит. Китмим. Китәрсең, син совет карашы буенча китерсең. Карарыгызның зәңгәрле, яшеллесен чыгарсагыз да китмим. Утар китәсе янында ятып үлсәм, үләм, әмма китмим. Китәрсез. Су кушарга теләгән идем дә, булдыра алмадым. Кулым бармады дип, нигә дөресен генә әйтмәдем соң? Йә, ничә булды сэр? Бу юлыга котылдым. 3,8 су кушмагансың. Гөлүзәгә ялгыш яла якканмын икән дип, Мәрван алдында хәзер үк гафу үтен. Син бигрәк тә. Мәрьям! Кая? Силбек белән карама төбендә кочаклашып утыралар. Кая? Кочаклашып? Чат-чот үбешәләр. Үбешәләр. Ну, яңгаласаң иманыңны укытам мин сине. Бу тавын бутадым да үзем өчен начар бетсә. Әни, син нишләп? Сөтегезне шушы тактага язалармы әле? Әйе, бу минем исемем. Әйе. Әле генә радиодан сөйләделәр. Комсомол секретаре яшьләрнең фермада эшләве турында сөйләде. Сине дә телгә алды. Сөте артты ди. Артымы 15 кило бит. Анысын үзем дә әйткән идем бит, әни. Эй, син әйткән белән радиодан сөйләгән бер түгел инде ул. Әйдә, утыр әле, кызым. Менә кара әле, мин сиңа нәрсә алып килдем. Сал әле шул тишек чүәкләреңне. Мәле. Әйе. Рәхмәт, әни. Менә аякларыңа таптана гына булган. Әни, бүген идәнне дә үзем юармын, яме? Эй, үзем сәламәт чагында өйдәге өчен борчылма әле. Бу Син яңа- мондагысын карарсың. Бу яңаны киеп йөрергә жәл бит. Эшләгән кешегә җан да жәл түгел, кызым. Яра киттем мин, яме? Әйдә. Рәхмәт, әни. Шаһит булыгыз, Мәрьям яулыгы. Аңа кагылырга ни хакың бар синең? Тавышланмагыз. Башымнан яулыкны салдырып алып ни әйтергә теләдең? Куак төбендә гүшеп утыру бу таркалу мораль, мораль яктан таркалу була. Мондыйларга фирмада урын юк. Әле иртә белән генә Мәрьям кебекләр маяк иделәр. Ансы иртә белән, бусы көндез. Мәрьям группасындагы сыерларның яртысы сиңа. Бу ничек була инде? Ничек була, ничек була? Әхлак ягыннан таркала башлаган кешеләргә сыер кадәр сыерны ышанып тапшырасым юк. Моны ферма советы гына хәл итә. Совет кирәкми. Гөлүзә, сөтләрен киметмәссеңме? 100 генә грамма киметсәм дә аларны миннән иртәгә кире алырсыз. Үз ризалыгым белән үз йортымдагы бөтен сыерларны сиңа бирәм. Ай, йөрәк. Моның өчен кем өчен шулай эшләдең инде, Мәрьям? Гөлүзә өчен үсәргә тели, үссен. Киттекме Сиддик? Минем рөхсәттән башка бер кем дә бер кая китми. Әюп чишмәсенә барып килергә рөхсәт итегез, иптәш мөдир. Киттек лә Сиддик. Иптәш мөдир, иптәш мөдир, туктагыз. Бу ызгысыгыз белән онытып җибәргәнмен. Председатель шалтыратты. Иртәгә күрше завхозга ук күрше Расус каменщик каядыр барабыз. Нәселе сыерлар алып кайтабыз. Баралар бит, баралар. Иртәгә кайтып җитерсезме? Кайтабыз алабызса. Баралар бит, а, хәзер сукканнар, баралар. Сау бул, Гөлүзә. Китәсең? Китәм. Ә соң мин? Ә син каласың. Кайтырсың бит, Мәрван. Кайтырмын. Күрешкәнче генә хушлашабыз бит. Күрешкәнче генә. Китәм. Китте. Сыерлар алып кайтыр инде. Эх, шулар миңа булса иде. Үзеңне юлдан алмыйсың, син нишләдең соң әле? Эх, Мәрьям апа. Үзеңне бер тапкыр да үпмәгән кешене яратып була микән? Нишләп булмасын? Була. Була икән шул. Кайтса, борылып та карамый. Атна үтми кинога да чыкмыйсыңмы? Ай буена чыкмыйм, йөрсен шунда. Кайтыр, кайтыр. Сыерлар да алып кайтыр. Эх, Мәрьям апа, шул нәселле сыерлар миңа булсын иде. Ни, минем сыерларга гына канәгать түгелмени? Юк, Мәрьям апа. Барыгыздан да күбрәк савасым, барыгыздан да уңганрак буласым килә минем. Нури абый килә. Нури, сөлгеләрне түкмә. мангын. Вәгаләйкүм әссәлам, сэр. Үзеңне таныйсыңмы? Ой, саның конечно. Район газетында беренче урында Гөлүзә Сабирова. Үзем яздым. 8 килодан 15 килога күтәрелде. Ай, сине мактап сүз әйтсәм, телем корсын дигән идең дә. Яңадан туасыңны белгән булсам. Кашларың да кара, күзләрең дә кошымыр. Умырып карама, үстереп чирләтәсең. Нишлим соң? Яратам бит. Нәселле сыерларны миңа бирсәң, яратуыңа да ышаныр идем дә. Үзең миңа, нәселле сыерлар сиңа. Нәрсәне кызыктың әле шул чаклы? Акчаны көрәп аласың, син маяк. Мәрьям апа да маяк иде ич. Ә, булсын инде. Кулыгызны алыгыз әле, сэр. Кызлар җилкәсе утар киртәсе түгел. Күңелең башкада икәнен беләм. Тик бит ул сине сөйми. Ул да сөя, мин дә сөям, икебез дә сөябез. Миннән башка минем кадәр эт тә сөйми сине. Эй, олан! Син яратуның бөтенләй нәрсә икәнен белмисең лә. Мәрьям апа да шуңа күрә ташлады бит үзеңне. Мәрьям апаң ташлады. Нәрсә, трай тибеп йөрисең? Сөлгеләр үтүкләдем, Нури абый. Сөлге турында уйлама, сөт турында уйла. Илүзәдән соң 8 килога күтәр, 8 кило күтәрдең дә, бер урында таптанасың. Ансы минем гаеп кенә түгел инде, иптәш мөдир. Синең гелкә генә. Гөлүзә урынына син калдың хәзер. Чиләгеңне ник яньчеттең? Яңа чакта яньчелгән иде инде ул. Башкалар алмагачтын миңа бирдең дә, шул чиләк бит ул. Бидоның да тишелгән, юылмаган. Күр, керсез чиста. Юләр генә үзен мактый. Иртәгә контроль саву. Көтүчеләр янына син барасың. Нәүбәт Гөлүзәдә бит. Сөтне күп сауганнар бармыйлар. Әтинең хәле дә йөрәге китте. Ун елдан бирле шул карт әтиең белән башымны катырдың инде. Үзеңне суга батканда коткарып калган карт бит ул. Шулай дияргә телең черер. Синнән тел сорамам. Солдаттан кайтуыңны шушы сүзләрне ишетү өчен көткәнмен икән. Сәлам. Сау гына Мәрвән. Мәрвән бит бу. Мәрвән шул. Мәрвән, юлың уңдымы? Кайтса Егерме да баш. карам дигән идең. Кара, кара. Юри генә әйттем мин аны. Мәрвән, юлың уңдымы? Уңды. 20 баш. Ул сыерлар кемгә булыр икән? Мәрьямгә дигән идем. Алмыйм. Нигә? Шулай уйладым. Мәрвән, минем киләчәгем ничек булыр икән? Әйбәт булыр. Син алай кыска гына итеп әйтмә. Озын итеп, тәмле итеп сөйлә. Әйтик, менә минем сөйгәнем мине сөярме? Сөяр. Без шаярып кына сөйләшәбез, шулаймы? Шаярып кына. Кайчан чынлап сөйләшербез икән? Акыл кергәч. Эй, миңа акыл кергән. Мин көттем. Сыерларнымы? Син бигрәк инде акыл кермәгән дигәч тә. Кешене эш бизи дисез. Минем Казанга, Мәскәүгә, колхозчылар съездына барасым килә. Менә гәҗиттә генә күргән кешеләрнең йөзләрен, сүзләрен ишетәсем килә. Ул нәселле сыерлар миңа булсын инде, Мәрван. Ул сыерларны Мәрьям апага дигән идем. Тәҗрибәле савучыга. Күңелеңдә Мәрьям апа да синең. Ул акыллы. Акыллы кызлар сезгә чыкмасын. Акылсызларын алмасбыз да. Бик алыр идегез дә, без чыкмыйбыз. Чыкканнарын сорап та тормасбыз. Килербез дә, култыгасына кыстырырбыз да, китербез. Кит әле! Мин сиңа песи баласы түгел, иптәш Папик. Мотоцикл тавышы. Кайтсana. Кочаклашып торасың монда. Нәрсә, кайттыңмы? Кайттым, иптәш мөдир. Ни эш бетерү? Менә, акча алып килдем конвертларда. Ведомость. Монда имза куярга кирәктер, әйеме? Әйе. Конвертларда фамилия язылган. Үз фамилияңдә имзаңны куясың да, конвертыңны аласың. Ә нигә конверт эчендә? Акчаны санаганда ялгыш саташмасын өчен инде, артык алмасыннар өчен. Нигә? Сиңа күчтәнәч. Рәхмәт инде. Мәрванның мине сыйларга акылы җитми иде. Баштан башлап үзең авыз итәме? Кызлар кулыннан тәмле дә инде конфет. Акыллы егетләр сөйкемле кызларга менә нинди конфетлар китерәләр. Конфетка кызыккан кызларның акылы конфет кәгазе бәясенә тормый ди. Ә акыллы кызлар конфетын ашыйлар да, кәгазен ташлыйлар ди. Кәгазен ташыйм дип конфетын ташый күрмә. Дипломабыз булмаса да, конфет белән кәгазен бутамыйбыз. Күрербез. Ул көнләшми. Яраткан кеше генә көнләшә Гөлүзә. Кая? Ведомостьны карыйм әле. Тек. Сиңа 120, миңа 100. Кара әле. Өеңне ике айда күтәреп чыга алабыз икән, әй? Өй турында уйлыйсыңмыни, Гөлүзә? Мине уйлыйсыңмы соң? Нигә, Нурай абый? Йорт, буран бар. Минем дә яшем җиткән. Алам дисәң барам. Чынлапмы? Нәселле сыерлар өчен генә шаяртасыңдыр әле. Эй, Алла, нәселсез дә барам. Нигә аптырадың? Моңа чаклы авызыңнан шундый сүз ишетмәгәнгә инде нәрсә уйлап куйдым. Мин ул сүзләрне юри сине сынау өчен әйттем бит. Синең урыныңда башка берәү булса, күптән инде мине аягымнан алып, башым белән ташка бәргән булыр иде. Анысы дөрес инде. Синең бит холкың кул яулыгына төреп йөртердәй шәп кешесең. Син Мәрванны яратасың. Ул өйләнгән, хатыны, баласы бар икән. Миңа чыккач, фермаңны ташламассыңмы? Ташламам. Анти. Кара әле, өйләнмәс борын тезләндермә инде. Миндә адәм баласы бар. Сыерлар сиңа, үзең миңа. Бир бишне. Ун булсын. Ферма советы членнарын хуплап куйыйм әле. Нурай, миңа даш булмас микән? Монда так-так штатны кыскартырга куштылар. Юк, булмас. Монда килсәң, минем белән көнозын талашып ятыр идең бугай. Кысылма. Кыршылык бригадасына бар. Кысылма. Кысылганнан дару юк. Сакинә апа, алай кырыс сөйләшмә. Ә нишләп кысыласың ул? Икәү синең белән сөйләшкән вакытта. Гөлүзә фермабызның маягы. Башка фермага килеп, аны борчып йөрисе булма. Монысын да кулга ияләштергәнсең икән. Көнләшәсеңме? Чыраеңа, явызның чыраеңа чыкканла. Син ул явыз. Гомерең буе кеше сырты кимереп яшәдең. Синең дә кирәгең кишер яфрагы кадәр генә. Тапкан сәбәбеңә чаклы кешелек бит. Ырынма. Син нигә кирәк монда? Синең дә кирәгең кишер яфрагы кадәр генә дим ич әле. Мин бидоннарны сөт белән тутыру өчен. Сөлге чиләкләрне юу өчен кирәк. Әйе, мин кирәк. Ә син бүген дә Миндар абыйдан акча таммасмы дип килгәнсең. Аңа юкка. Аңа юкмыни? Аңа тия дә, менә аның конвертын үзем алам. Үз хакын үзе алсын. Миндар абый. Мин дәштеңме, Гөлүзә? Сиңа хат. Баштан башлап үзем укыйм әле. Миндар бәгърем алларыңа тезләнеп. Э, хатыннан икән. Өзелеп чыгарга җитәм дип яратам дигән. Өзелеп чыкса да кирәге юк. Акча, дивана. Алтын бирсәң дә кирәген кирәкми. Хезмәт хакы. Бирмә, бирмә, бирмә. Үзем Карале, ведомство кул куй. Ә, ведомство кул куйган менә хәзер. Шулай алырга ди шул. Булды. Карале, Миндар абый. Әй, минем нәселле сыерлар җанына җибәрәбез дип торалар бит әле. Барасыңмы соң? Утырышта мине яклап кул күтәрсәң, барам. Син дигәндә ике куллап күтәрергә риза мин, Гөлүзә. Ай, рәхмәт яусын. Болай булгач барам. Исәнмесез? Әни, син нишләп? Бүген бит ферма советы дигән иң, әйме? Шулай дигән идем. Әйдә әле, кызым. Әйдә. Керик әле, әйдә, аннары күрерсең. Нигә? Кич күрерсең, әйдә. Ничә сум алдың? Ничә сум булса да үземнеке. Эй, йөзкәйләреңне генә күреп дип килгән идем дә. Йөзе түгел, сумы да, тиене дә юк. Акча турында әйтмим дә, чыраеңны күрергә дип килдем дим. Әйә, килешәбез. Юк, килешмибез дә, кирәкми дә. Ай, булмады. Болай булсаң, Нурый үтерде дим дә, язу язып калдырам да суга сикерәм. Суга сикергәндә муеныңа таш алышырга онытма инде, яме. Ой, мин бит инде болай гына, мин бит инде болай гына, бакадан курыккан хатын суга сикермәс дип инде. Кил әле монда, кил әле, кил әле. Утыр әле менә кая, әйбәтләп. Син хәзер гариза эш сорап гариза яз, яме. Нурый эш юк диде, сорады. Нурыйдан башка монда Фирма советы бар әле. Син давай ипләп утыр да, гариза яз. Монда эшләгәчтен арысың, ызгышасың да килмәс, кайткачтын талашмассың да, яме? Әйдә, утыр да яз. Эй, икәү язабыз, ничек язасыз соң аны? Менә кара, анда бар. Фамилиясе ничек әле аның? Вафин. Шулаймы? Тайны күзе Ярар, киттем, кызым, яме? Әйдә. Әйдә, рәхәтлән. Калкмады, шиксер китә бит кәгазьне, ә? Бу әнием бүләге. Килешәме? Матурмы? Миндардан гайре күлмәк күрсәтергә ирләр беттеме әллә сиңа? Тик кенә утыр әле. Карап торам. Борынгылар әйтмешли, ки күлмәгең чүплек башына, ә үзең кияү куйнына икән. Тәкъдим апа мактамады. Күзгә кояш төшә. Бу якка чык. Менә шулай итәсе иде инде анда. Барасы да, Мин член булмасам да утырышта катнаштырыгыз әле. Син фермабызның маягы, катнашасың. Харап булганнар бер гүрдә баста биеп яталар. Әбе! Так, менә шулай, иптәшләр. Фермабыз бу айда 12 урыннан, эй, 14 урыннан 12 урынга күтәрелде. Фермабызда мәңге сүнмәс маяк кайгынды. Ул да булса Гөлүзә. Ура! Менә Гөлүзә, сиңа вымпел, нык бирешмә. Рәхмәт, Нурый абый. Бигрәк тә сиңа рәхмәт, Мәрьям апа. Совхозга Мәрьям барырга тиеш. Ничек Мәрьям? Совхозга вымпеллы кеше бара. Гөлүзә, Юк, тәҗрибәле савучы Мәрьям барырга тиеш. Нурый абый, Мәрьям апа, мине җибәрегез, үтенәм. Гөлүзәнең кулыннан да килә, теләге дә бар. Барсынмы? Кем дә Ә үзең, Мәрьям? Мин совхозга бармыйм. Кем дә кем Гөлүзә совхозга бара ди, шулар кул күтәрсен. Ике куллап күтәрәм. Бер тавыштан. Болай булгач, Гөлүзә группасын кемгә бирәсез соң әле? Минем хатынга бирегез, минем хатынга. Менә, аның ние дә бар, ни ни карыйсың? Хакин апа, төшлек алырсыңмы? Сөтләрен киметмәссеңме? Бер тотынсаң, Гөлүзәң кебек кенә кыланмам әле. Сөтләрен киметмәссеңме? Киметмәм инде, киметмим. Видеоны ташларсыңмы? Ирмәсәм, көнләшмәм. Минем белән ызгышмассыңмы? Иремне әсәртсең, ызгышу түгел, сугышам да әле. Маягыбыз белән монда кычкырышып ятырга кирәкми. Значит, Сакина апаны эшкә алмыйбыз. Тукта әле, Нурый энем, мине дә эшкә алмаш, миңа нинди акчага яшәргә яхшысың син, ә? Урлашудан калсам инде. Тавышка куй. Кем дә кем Сакина апаны эшкә алырга ди, шулар кул күтәрсен. Алырга күтәрәбез. Ярар, Сакина апа, алабыз инде. Хатыным төзәлү сәбәпле, ирен дә өйгә кайтартырга дип шушы гаризага язып куй әле. Туктале, хатын, тукта. Алай алай түгел. Син башта берәр ай менә шушылай иттереп утырып эшләп күрсә. Үзең дә бит савасың. Аннары соң мине үзеңә карата алсаң, туй ясап яңадан хатынлыкка алырмын үзеңне. Алай итсәң, син миңа кирәк соң. Алай булгач, совхозга Гөлүзә бара. Тавышка куябыз. Кем дә кем совхозга Гөлүзә бара ди, шулар кул күтәрә. Мин ике кулны күтәрәм дидем. Иптәшләр, икенче мәсьәлә. Идарәдән әйттеләр. Сезгә мөдир кирәгрәкме, зоотехник кирәгрәкме? Ферма советында хәл итегез дә, идарәгә икесенең берсен калдырыгыз диделәр. Идарәгә хәбәр бирергә куштылар. Я, кемдә нинди сүзләр бар? Сыерны син кушмасаң да савабыз. Чиләк бетоннарны син әйтмәсәң дә юабыз. Аңа артык кеше син. Мин? Ни өчен мин? Димәк, сиңа Мәрван кирәк? Әйе, миңа Мәрван кирәк. Ул ятып торган сыерларның кайсы кайсына кайсы аягы авырткан да белә. Утлыкларына күз төшерү белән кайсына нәрсә җитмәгәнен аңлый. Укулар үткәрә, нәселле сыерлар алып кайтты. Мәрван килгәч сөт тә артты. Мәрван кирәк безгә. Мәрван дип мин китсәм, монда кем эшләр соң мөдир булып? Мөдир дә, зоотехник та булыр, Мәрван. Әйе шул, мөдирнең белемле кеше булуы яхшырак бит. Тавышка куй. Кем дә кем мөдир дип Мәрванны сайлый, шулар кул күтәрә. Мин сине фермага алып кеше иттем. Син түгел. Миңа кияүгә чыгарсың, чыгармын диде. Мин шаярып кына. Бергә яшәрбез дигәнеңдә шаярып кынамы? Нурый абый, мин башканы яратам. Мәрваннымы? Ул өйләнгән? Ничек булды әле соң бу ни, ә? Өйләнгән булган, нәрсә булган? Безнең якларда кызлар белән болай шаяртмыйлар, иптәш Вафи. Әгәр дә мин Гөлүзәне туганым, кардәшем итеп яратсам, тәмам беткән кешедә дә яхшы як була. Шул якны үстерергә кирәк. Кешене бөтен яктан яхшылатырга кирәк. Ул безнең бурычыбыз. Син дә минем урынга калдың ахры. Кешене хөрмәт итү бер нәрсә, ә менә өйләнгән килеш, аның хисләре белән уйнау. Мәрван абыйга сүз әйтмәгез. Ул мине кешегә салып кешечә киңәшләр генә бирде. Өти балактан Гөлүзәгә әйләнүемне теләде. Яхшылык эшләде. Яхшылык өчен кешене тиргәмәгез. Мәрван абыйга сүз әйтүчеләрне гомерем буе рәнҗиячәкмен. Иптәш мөдир, карагыз. Менә минем халатларым, сөлгеләрем, вымпел. Совхозга да башка кешене билгеләрбез. Мин китәм. Китмә! Миңа син кирәк! Савым сыер, эш атып, түшәк кирәк сиңа. Берсе булырга да теләмим. Чөнки мин үзем кеше. Начар кеше, ләкин кеше. Син яхшы кеше, Гөлүзә. Гаепле, гөнаһлы кеше мин. Үз сыерларымның сөте артсын өчен синең азыгыңны утладым. Нәселле сыерларны үземә алырга теләп, карама төбенә сезне җибәреп, Нури абый белән арагызны мин боздым. Кирәк булса. Кичер, Мәрьям апа. Нәселле сыерларга хуҗа булу өчен кияүгә чыгам дип сине дә алдадым. Кичер, Нури абый. Сәкинә апа. Әү! Илдар абыйны яраткандай кыланып, күп күңелсезлекләр китердем. Галәмәт булды. Кичер мине. Аннан шуны үтенәм. Ярат син Илдар абыйны. Ул бит сабый җанлы кеше. Сине генә ярата. Илдар абый. Төшеп калган акчаларыңны вакытында кайтармыйча, күп күңелсезлекләр китердем. Кичер. Барыгыз алдында да гаепле мин. Кичерегез мине, кешеләр. Кичерерлек зур гаебең юк бит. Ялгыш арты ялгыш ясадым. Ирегем юк. Әмма сез мине ташламадыгыз. Һәрвакытта да бирдегез. Рәхмәт сезгә, яхшы кешеләр. Моннан соң минем өчен борчылмагыз. Хушыгыз. Китеп кая барасың? Кая барсам да, кайсы юлдан атласам да, өти балакка әйләнмим. Мәңге Гөлүзә булып калырмын. Китмә, Гөлүзә. Мин сине яратсам бугай. Мин өйләнмәгән егет кеше. Әтекәй генә өйләнмәгән, ә мин сине яратам. Кит, алайса, кит. Китмим, китмим. Хәерле кич, хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар. Бүген менә сез Юныс Әминевның Өти бала спектаклен карап киттегез. Рольләрне башкардылар инде, артистларыбыз үзләренә күрә бик тырыштылар. Бераз вак-төякләр булгандыр, ансы гына инде гаепләрлек түгел. Рольләрне башкардылар Нури Айрат Зиһаншин. Мәүлидә Саимә Мухаметшина. Миндар Ильяс Мухаметшин. Браво! Молодец! Сиддык Гайнур Гайнуллин. Дамир Айсин.